авылдарда мәдәни усактар һөнмәһен. Ошо максатта Башкортостанда Ярсы авыл конкурсы оештырылды. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы Республика халык ижады үзәгенең бүлек мөдире Эльвира Әхмәтьянова. Невесканарны һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, республикада әлеге вакытта Ярсы авыл конкурсы бара. Был максаты билдәле, янәләндереп ибәрү мәдәни оешмаларның эшен. Күпме авыл кушылды? Мен әүдем катнашаларым был конкурста. Ярлы авыл исемле конкурс без былтыр башлап ибәргәйнек. Шуннан соң илдәге авыр хәлләргә бер аф туктатылды бит инде. Шундай хәлләр булгас, һәм әлбәттә без уны быел дәвам иттек. Менә әлеге көндә безнең шул конкурс дәвам итә. Бик актив катнашалар. Һәрбер авыл биләмәһе ләре арасында бына район кимәлендә иң башта зональ конкурслар үтеп киткәне бит инде. Һәм хәзер инде республика кимәлендә ошо конкурслар гөрләп, шаулап, шул тиклем авылдарда безнең халыктың ихлас күңел менән ошо конкурста катнашканлыгы күренә. Гомумән ниндидер сараларга мөгаен авыл халкы һаугандыр, чөнки байтак кына сор авыл мәдәният йортларына елу тыелып килде, шулай бит. Шулай, әлбәттә, һәрбер коллектив, һәрбер ярсы булганмы, шул тиклем ихлас катнаша, ихлас әзерләнеп килгәндәр, һагынып килгәндәр дип әйтәм дә дөрес булыр. Гомумән ул нисә этапта үтә, нисегрәк оештырыла? Тәүдә мөгаен район үзәгендә тинегез, шулай бит. Әлбәттә, башта ул район кимәлендә үткәрелде, шуннан соң һайлап алынган безнең катнашучыларыбыз республика кимәленә сыктылар дип әйтергә кирәк. Һәм республика кимәлендә әлбәттә безнең республиканан булган жюрилар эшләй. Һәм уның һөдемтәһен инде планлаштырганбыз, күз күрер. Гала концерт көтелә тимәк. Гала концерт булырын планлаштырылган. Алдан әйтеп булмай инде. Шулай да яңа таланттар асылгандыр һәм уларны мөгаенда республика тамашасына тәкъдим итү хилаф булмас инде. Яңа таланттар бар. Шул тиклем ис китерлек йырлаган апайдар, агайдар, өлкән кешеләр бар. Шуга куанып, ихлас карап утырабыз. Башлыса инде йырлар йырлайлар. Халык йырларын йырлайдар, шулай композитор йырларын да йырлайдар. Һәрбер халык төрле милләт булуына карамастан үзенең йырларын, көйләрен шул тиклем ихлас башкарып, рәхәтләнеп сәхнәгә сыгып басалар. Кыланып кына ултыраһың. Авыл мәдәният усактарын кабаттан дөрләтер өчен, яктыртыр өчен башка тагыла нинди саралар үтә? Республика халык ижады үзәге белүегезчә, бына нисәмә ел рәттән бик күп елдар безнең республикабызда бик күп фестивальләр, конкурслар, байрамнар үткәрә килә бит инде. Бына киләһе елга безнең халык ижады үзәгенә 55 ел тула, 55 яшебез. Һәм бына халык ижадын үстерүгә, яңа таланттар асуга, яңа ниндидер форматтагы проектларны тормышка ашыру дигән шундый максаттар менән без үзебезнең эшебезне алып барабыз. Һәм бына быел безнең фестивальләр, конкурслар арасында шундый бик матур, үзенчәлекле фестивальләр яңракта үтеп китте дип әйтә алам. Ул безнең фестивальләр балалар конкурсларынан, балалар фестивальләреннән башланды. Бик зур кимәлдә Хоровод дружбы исемле, дуслык гөлләмәһе исемле бию ансамбльләренең фестивале үтеп китте Туймазы калаһында. Шулай ук менә яңракта Апрель дигән йыр вокаль ансамбле, балалар ихлас катнаштылар. Шулай ук Көйргәде районында Акбудатта кунакта исемле фольклор балалар коллективларының шул тиклем матур фестивале үтеп китте. Гомумән әйткәндә, бына быелгы ел балалар менән уңышлы итеп башланды, киләсәгебез бар дип шул тиклем куанып ултырабыз. Һәм бына әйтеп китергә кирәк, безнең республика халык ижады үзәге бик федераль кимәлдә булган программаларда бик актив катнаша. Театральный Приволжье дигән бик зур фестиваль, бына 2нче ел рәттән без ул фестивальдә катнаша киләбез. Һәм Аллага шөкер, безнең бына быел Бәләбәй калаһындагы Браво исемле театр студияһы 3нче урынга сыкты. Һәм шулай ук башка төрле безнең Бөтә Рәсәй ижад йорты тарафынан үткәрелгән, шулай ук Рәсәй Федерациясының мәдәният министрлыгы тарафынан да үткәрелгән зур федераль кимәлдә үткәрелгән, әйтеп киткем килә, шундый программаларда, проектларда безнең республика халык ижады үзәге, әлбәттә безнең халык ижады коллективтары менән республикабызда эшләгән барлык шундый ижади кешеләр менән зур проектларда катнашып торабыз һәм лайыклы уңыштар сыгыш яһайбыз, Аллага шөкер. Күпме республикаларда шундый ижади коллективтар, ниндәй юнәлештә улар эшләй?
Безнең республикала бына иң яхшы коллективтарның әйтеп киткем килә, 1000дән ашу коллектив халык һәм өлгеле исемен йөрәтә. Һәм шуга карамастан безнең ул исемнәрне дә йөртмәгән бик күп шул тиклем коллективтар, йыр булганмы, бию булганмы, театр, инструменталь һәм башка төрле коллективтар бик актив иҗат үзләренең эшләрен алып баралар. Улар вокаль ансамбльдармы, театраль төркемнәрме, тагыла нинди юнәлештә даярлайлар? Вокаль инструменталь ансамбльдар бар. Шулай ук фольклор, мәсәлән, фольклор ансамбле булһа, ул бит башкорт, татар, удмурт, милләттең Башкортстанда яшәгән. Шулай һәр бер милләттең үзенең шулай иҗат итеп эшләгән коллективтары бар. Бұл коллективтарда туплау өчен ул әлбиттә коллективтың җитәкчесенең эше. Шулай бит. Әлбиттә. Җитәкче ул, димәк, белгес. Бына ошондый белгестер проблемаһы бармы бүген? Белгестер проблемаһы әлбиттә бар. Бына мин ошо яһәттән әйтермен, фольклор белгестәре бик тәкәрәк ине. Чөнки фольклор буенча конкрет кына ниндидер уку йортларында укыткан бүлектәр юк. Шулай да безнең җитәкчеләр, мәсәлән, вокаль ансамблен алып бара икән, шул яһәттән ул фольклор ансамблендә җитәкләгән җитәкчеләребез бар. Нисек тә булһа, райондарыбыз, калаларыбыз бу яһәттән эште аткарып, алга әйдәп эшләргә тырышалар инде. Бездә үзебезнең яһәттән методик ярдәм күрсәтәбез. Шул ук семинардар мөгаен, шул турында карамакчы идем. Улар өчен ниндидер осталыкты арттыру, квалификацияны күтәрү мөгаен семинардарны оештырасыздар. Әлбиттә, менә быел гына безнең елыбыз башланып китте шул семинардардан. Йыр, бию һәм инструменталь буенча безнең зур гына семинардар үтеп китте ел башында. Һәм бына тиздән безнең башкорт һәм татар йырларының семинар практикумы үтәсәк. Шулай ук рус балалар фольклор ансамбльләре өчен семинар бик яхшы гына үтеп китте. Гомумән әйткәндә, республикабызда эшләгән барлык мәдәният хезмәткәрләре өчен һәм шулай ук иҗади җитәкчеләр өчен без һәрвакыт семинар практикумдар, мастер-класстар, шулай ук методик ярдәмнәр күрсәтеп торабыз. Чөнки уларның эше безнең эш, без аларга ярдәм итмәһә, кем ярдәм итәргә тиеш? Шулай бит инде. Шуга эшебез алга барһын дип, гомумән әйткәндә, тулыгынча республика өчен безнең хезмәткәрләр һәр бере ярдәм итәргә әзер. Шулай ук бына регионнарга сыгып та, сит төбәктәргә сыгып та без шундый ук семинардар үткәреп торабыз. Күрше төбәктәргә сыгабыз, үткәрәбез, улар белән аралашабыз. Кайда нинди уларның проблемаларына игътибар биреп, киләсәктә шул проблеманы нисектер ямарга тырышабыз инде. Чөнки күрше төбәктәр дигәндә, без һәрвакыт күрше өлкәләрдә яшәүче, күпләп яшәүче милләттәшләребезне, башкортларны күз уңында тотабыз. Бына уларның да шулай ук иҗади, үзешмәкәр ансамбльдәре, ниндидер төркемнәре бар. Бына уларга республика тарафыннан ниндидер ярдәм күрсәтеләме? Әлбиттә күрсәтелә. Без аларга үзебезнең яһәттән курайдар, шулай ук милли киемнәр, башка төрле уен коралдары бына алып биреп, нисектер шул яһәттән ярдәм итәргә тырышабыз инде. Шуннан соң программалар, безгә төрле конкурсларга әле битергә мөгаен. Әлбиттә, төрле программаларга инеп, шулар акса ниндидер финанс яктарын хәл итеп, без әлбиттә әйтеп киттем бит инде, шул ук бию, шул ук йыр буенча йырчыларны, биючеләрне җибәреп, шунда эшләп, үзебезнең конкурска ялеп итеп, уларга артабанда эшләргә шулай ярдәм итеп торабыз инде, һәр вакыт шулай. Бына дөйм алганда республикала һәм Россиядә мәдәни усакларга ярдәм итүче ниндидер грант конкурслары, федераль кимәлдәге программалар, проекттар күпме улар ярдәм итүче? Гранттар күп, әлбиттә, һәр кем теләгән кеше үзе грантта катнаша ала. Чөнки менә гранттарга әлбиттә бит инде Тотагилеп катнашып булмай. Шулай, ул булырга тиеш ниндидер яңа ниндидер формат, ниндидер әйбер, ниндидер бәлкем креатив әйбер, кайһы бер яктан бәлкем яңа әйберләрне нисектер формалаштырып кешегә күрһәтергә дигәндән бәлкем сыгарылга торган гранттар. Менә нисектер аны грантты караган кешеләр күтәреп алырга тиештәр. Киләсәктә без бу әйберләрне төрле яктан поддержка дип әйтәмен, күтәреп ярдәм итеп, күтәреп ярдәм итеп сыккандар дигән яһәттән шундый иң дәрен генә бирергә тырышабыз. Уйлап, федераль кимәлгә сыккан ниндидер безнең проекттар бармы? Федераль кимәлгә сыккан проекттар бар, әлбиттә, бына халыкара кимәлдә тамга
милли кейем фестивален үткәрдек бит инде. Ул үзе бер безнең республикабыз өчен генә түгел, шулай ук сит төбәктәр бик актив катнашты. Шуга әйткем килә, менә хәзер бит инде онлайн дигән әйбер бар, Zoom платформаһында бик күп мөмкинлекләр асылды. Шул яһәттән без нисектер теге үзебезнең милләттәшләребез менән бәйләнеште ошо гранттар аша, башка төрле проекттар аша эшләргә тырышабыз. Якын арала шулай итеп, республика халык иҗаты үзәгенең тагы нинди конкурс, концертлары, нимәләр була? Нимәләргә анонс бирә аласыз? Якын арала, бына май айында бик күп безнең фестивальләр, байрамдар булмакчы. Әйтеп китәм, 21-22 майда Гата Сөләйманов исемендәге Республика Курай байрамы, ул безнең Октябрьский караганда үткәреләсәк, быел юбилей, 20 тапкыр үткәреләсәк ул. Шулай ук 28-29 майда Фатих Ихсанов исемендәге Моңгабай гармон байрамы исемле гармон байрамы республика кимәлендә Янаул калаһында үтәсәк. Шулай ук безнең башка төрле бик нык матур байрамдарыбыз да каралган. Шул 9 майга әзерлек баралар мөгаен. 9 майга, бына әйтеп китәм бит инде, баягы проектка былтыргы 75 бөек кеңүдән 75 еллыгына шулай ук без дә катнаштык. Бөтәрәсәй кимәлендә безнең Башкортстан Республикасының концерт программасы беренче дипломга лаек булгайны. Һәм бына быел да әлбәттә 9 майга ел һайын шундый әзерлекләрне алып барабыз. Ярдәм итәбез районнар менән, калалар менән бергәләшеп эшләйбез. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Эшегездә уңышлар теләйбез, яңа проекттар көтеп калабыз. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп безнең студия Республика халык иҗаты үзәгенең бүлек мөдире Эльвира Әхмәтьянова булды. Игътибарыгызга рәхмәт. Сау булыгыз.